Хайырлы иртә. Эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова. Без турыдан туры эфирда эшлибез бүгенге чыгарылышта. Ветеран журналистларга хөрмәт, Татарстан журналистлар берлеге матбугат көне уңаеннан бүләкләр әзерләде. Кырларда эшгөрли Спас районы игенчеләре чәчүне тәмамлады. Мәшһүр җырчыга яшь алмаш килә. Әлфия Абзалованың иҗат остаханәсендә төрле чаралар оештырыла. Татарстанның Чиста урманнары республика табигатны саклау акциясе башланды. Экологик чара Татарстан Орман хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан 2010 елдан бирле үткәрелә. Аның төп максаты урманнарда уңай санитар экологик хәл булдыру. Бу хакта тулырак хәбәрчеләребез язмасында. Бердәм көч күл күчерә дип искәрткән элгәрләребез, әлбәттә монда күл күчерергә кирәкми, халык урман чистарта, ауган агачлар киселеп әрдәнәгә өеле, чүп-чар җыела. Татарстан урманнарының баш хуҗасы Равил Кузюров та халык арасында. Чиста урман дип акциялар батала инде безнең яшь буыннар өчен менә күрсәтәбез, урманда нинди безнең әле зур проблемалар бар. Зур проблемаларны хәл итүгә Татмедиа акционерлык җәмгыяте басмалары журналистлары шул исәптән Татарстан дәүләт телевидениесе хәбәрчеләре дә кичкенә генә өлешен кертте. Бездә бер төркем журналистлар чыктык, җыештырырга дип, әзрәк теге шәһәрдән читкә китеп, урман һавасы сулап кайтыйк дип. Бик күтәренке кәефләр, нидәге кебек. Мөхлиса буби пьесасында әйтә бит бер, рәхәт, белмисез сез колхозда эшләүнең рәхәтен. Җырлап барабыз, җырлап кайтабыз. Журналистларга җырлый эшләргә мөмкинлек биргән акциянең язгы этабы 18 апрельдә старт алды һәм 18 июньгә кадәр дәвам итә. Бу көнне Боровое Матюшиның янындагы урманның әйләнә тирәсе коры сарыдан һәм ауган агачлардан чистартылды. Гомумән ел саен 400 кубометр, ягъни 40 йөк машинасы тирәсе чүп-чар чыгарыла. Экологик чара Татарстанның барлык муниципаль районнарында уза. Мөршидә Җихан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты Татарстан Республикасы Татмедиа акционерлык җәмгыяте белән берлектә 2020-2021 уку елыннан филология, татар теле һәм әдәбияты, журналистика профиле буенча белгечләр әзерли. Әлеге юнәлеш буенча белгечләр әзерләүнең бүгенге торышы һәм алда торган бурычлар турында сөйләшү өчен Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе урынбасары, Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов җитәкчелегендә киңәшмә оештырылды. Шунысы үзенчәлекле, мондый программаның бүгенге көндә Россиядә әле тиңе юк. Студентларны тулысынча республика заказы буенча кабул итәләр. Әлбәттә шарты бар. Укуны тәмамлаганнан соң алар 5 ел дәвамында республиканың һәм Россиянең башка төбәкләрендә мәгариф системасында эшләргә тиеш. Институтта федераль бюджеттан шактый гына күләмдә белгечләр әзерләнә. Инде 2нче ел рәттән филология һәм мәдәният ара багланышлар институты Татмедиа агентлыгы белән берлектә татар матбугатында, татар басмаларында эшләү өчен журналистлар әзерли. Уку планында бергә эшлиләр. Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты базасында без йөзләгән белгеч әзерлибез. Һәм шулар арасында әлбәттә иң үзенчәлекле төп урынны алып тора ул милли кадрлар. Инде 2017 елдан башлап республика заказы буенча без билингваль һәм полилингваль мәктәпләр өчен укытучылар әзерли башладык. Әлеге программаларда 50-гә якын бала белем ала. Шунысы безне куандыра. Менә бу программаларга кабул ителгән студентларның инде шактые республикабызның төрле редакцияларында эшли башлады. Һәм әлеге программада төп фәннәрне уку-укыту өчен Татмедиа хезмәткәрләре һәм аның җитәкчелеге алып бара. Biz уку планын бик үзенчәлекле итеп эшләдек. Атнаның бер көнендә балалар радиода, телевидениедә, я булмаса редакцияләрдә уздыралар. Һәм инде алар миңа калса менә укыту барышында шактый гына компетенциялар туплаячак. Балаларга бик ошый әлеге юнәлештә уку комиссия әгъзаларына күрсәттек. Үзебезнең студентларыбызның, яшьләребезнең проектларын. Төрле юнәлештәге проектлар, менә бүгенге көндә халык контроле дигән проект кысаларында элмә такталарда булган ялгышларны, хаталарны эзләү бара.
Бу проектта студентлар башка юл белән киткән. Электрон карта булдырып, айрым урамнарны алып, илмә такталарны анализлыйлар, лингвистик яктан өйрәнәләр һәм ялгышларына да игътибар итәләр. Киләчәктә шундый виртуаль база булыр дип көтелә. Шулай ук ашыгыч лингвистик ярдәм дип исемләнгән проект эшләп килә. Кемгә дә булса, кыска гына текстны рус, инглиз теленнән татар теленә тиз арада тәрҗемә итәргә кирәк булса, шушы проекттагы студентларга мөрәҗәгать итә алалар. Шулай ук Федераль институтының Татарстан китап нәшрияты белән берлектә уртак лабораториясе эшләп килә. Биредә укучы студентлар тарафыннан әзерләнеп, 30дан артык китап бастырылган. Киләчәктә үзебезгә лаеклы алмаш үсеп килә ди Татарстан китап нәшрияты җитәкчесе Илдар Сәгъдәтшин. Биредә булган китаплар ул бездә Татарстан китап нәшриятында чыккан иң матур китаплар дип саныйм. Чөнки алар барысы студентлар тарафыннан бизәлгән. Студентларда яңаша фикерләү, заманча ниндидер яңа технологияларны белү һәм үз яшьтәшләренең теләкләрен белү аеруча күренеп тора. Һәм безнең китапларыбызда да менә бу эшнең чагылышы студентлар тарафыннан бизәлде әле бу китап дигәч, хәтта инде танылган рәссамнар да шакката. Утырышта татар матбугаты өчен белгечләр әзерләү турында сөйләшү алып барылды. Бу программаларда белем алучы студентларның әзерлеге, аларның теләге, мөмкинлекләре турында сөйләштеләр. Кызыксынулары бик зур, әлеге һөнәрне тиешле дәрәҗәдә үзләштерерләр һәм республиканың шушы бик мөһим өлкәсендә үз өлешен кертүләрендә шигебез юк ди укытучылары. Алия Галиуллина, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Казан университетының икенче бинасында Татмедиа династияләре күргәзмәсе ачылды. Аны хәбәрчебез Динә Нәҗметдинова күреп кайтты. Татмедиа холдингында журналистика өлкәсендә хезмәт куючы гаиләләр бихисап. Алар арасында аталы улы, аналы кызлы, ирле хатынлы, абыйлы, энеле, апалы, сеңелле эшләүчеләр аз түгел. Биредә танылган журналистика дөньясында эз калдырган һәм бүгенге көнгә кадәр әлеге өлкәдә көч куйган журналистлар. Безнең өчен бик кадерле чара инде бу, чөнки безнең журналистлар арасында династиялар бик күп. Безнең факультетта журналистика бүлегендә укыган студентлар арасында да династиялар бүгендә укучылар әйтик менә бүген көндә бездә ике студент, аларның әти-әниләре бездә укыганнар. Беренче тапкыр әлеге күргәзмә Россия матбугаты көне уңаеннан тәкъдим ителгән. 5 ай дәврендә берничә тапкыр үзгәртелгән һәм тагын да тулыландырылган. Беренче версияда Татмедиа акционерлар җәмгыятендә хезмәт куючы гаиләләр булса, соңгы версияда стендлар күләме буенча артып, Татарстан Яңа гасыр телекомпаниясе, Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясеннән дә журналистлар истәлде. Şu binada okuduk indi biz. Falan yıllar elek şunu tamamladık. Mine indi nişek dip ettim. Benim kızım da şusunda okudu. Aysulu mümkünlük doğdu. Ol menden soradı indi. Eti kaysında okurga iken dedi. Ben ettim. Tatar bölüğü de var. Jurnalistika bölüğü de var. Tatar bölüğünden de mügallimlik itu işleri var, vazifaları var mı? Tamamda praktikalar uzağında mekteplerde uzarga Türkiye'de. Indi jurnalist olsan seni ya televizyonda ya gazet jurnallarda sen praktikada uzasın, jеңілірек de okurga degen idim. Ol baribir ikisine de okurga kirdi, lakin so'ngan so'yladığın jurnalistikani so'ylab oldu. Hem elbette ol anga yakınlak oldu televizyonda işlev, ol televizyon jurnalisti, radyo jurnalisti, buna bugün kundayin ol tertib radyosunda işleydi betigindeyim. Endi bizning anabimiz Feride ol şulay mine anda da şükür etsin bizning Aysulu'nun talantı deb etiginde ama kuşkendirinde burada mine neydi tavşurlar alıp barganda anın mandi ustalığı talantı var Feride'nin de gerçi alar hali aşılıp bitken tugul deb etiginde talantlar aşılıp bitti deb etelmeyim. Күпчелек геройлар бергә журналистика факультетында белем алалар, соңра кавышып гаилә кырып җибәрәләр. Алсу һәм Аяз Исмагиловлар гаиләсе моңа ачык мисал. Дөресен әйткәндә, менә шу университетта укып чыкканнан соң, ничәдер дистә ел үткәч, шу университетның иң тантаналы залында, иң зур чаралар, иң мәртәбәле чаралар үтә торган залында синең фотографияң күргәзмәдә булу бик зур горурлык һәм моны аңлатып бетереп булмый. Шуннан да бик зур горурлык, мин шуннан да бу профессиянең бер лаеклы бер вәкиле икән дип уйлыйсың, бик горурланасың, бик сөенәсең. Һәм минем үземнең журналистика юнәлешен сайлаганыма бер көндә үкергәнем булмады. Мин бу профессияны иртән уянганда сагынып уянам. Алсу белән бер дә бәхәсләшкән юк, чөнки безнең шул өлкә бер булса да, ничек дип әйтим, специализация.
Гаиләдә ике баш редактор Илмира һәм Илдар Закировлар журналистлар гаиләсе. Икесенең бергә журналистика хезмәте стажы 90 елдан артып китә. Иләрдә журналистика утравы, командировкалар, төн утырып языласы мәкаләләр, көтелмәгән вакыйгалар, шәһәрләр һәм илләр. Журналистика белән бәйле матур шырлар безнең барысы да хәтердә, альбомнарда, истәлекләрдә һәм Мәскәүдәге укуларда моңа керә торгандыр. Башка шәһәр, башка республика журналистлары белән аралашулар, тәҗрибә уртаклашулар да керә. Һәм без бик горурланабыз шушы Казан университетында белем алуыбыз белән. Бик шул кадәр күп нәрсә биргән ул безгә. Киләчәктә әлеге күргәзмә тагын да киңәячәк һәм журналистика өлкәсендә хезмәт куючы гаиләләр тагын да күбәячәк дигән теләктә Динә Нәҗметдинова, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Татарстан журналистлар берлегендә масса күләм мәгълүмат чаралары ветераннары өчен азык-төлек җыелмаларын әзерләделәр. Әлеге бүләкләр ветеран журналистларга 19 майда Татарстан матбугаты көнендә бирелә. Журналистлар берлегенең зур залы азык-төлек җыелмалары белән тулды. Берлек рәисе Илшат Әминов җитәкчелегендә президиум әгъзалары азык-төлек төркемнәрен бергәләп әзерләде. Бар гомерләрен журналистикага багышлаган ветераннар өчен бу һөнәри бәйрәм уңаеннан зур хөрмәт билгесе. Төп максаты игътибар, ветеранга игътибар итү һәм аларга әйтергә без аларны истә тотабыз, без аларга һәрвакыт хөрмәт итәбез, без аларны хөрмәт итәбез һәм без аларга булышырга әзер дип шундый менә бүләкләрне җыеп шулай җибәрәбез. Бу елда инде үзенчәлеге бар. Без бу бүләкләрне районнарга җибәрәбез, безнең район ветераннарына. Оештыручылар акчасына сатып алынган җыелмаларны журналистлар берлегенең җирле бүлекләренә тараталар. Аларны өлкә журналистларга тантаналы шартларда өйләренә китереп бирергә җыеналар. Әнә шулай өлкән журналистларга кадәр хөрмәт күрсәтү аларның һөнәри бәйрәменең күркәм традициясенә әйләнде. Бу юлда шундый игелекле эшкә кушылырга теләүчеләр байтак булды. Ветераннарга бүләкләр 19 майда Татарстан матбугаты көнендә тапшырыла. Фанис Мөхәммәтов, Инна Данилова, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Россиядә җәмәгать киңлекләрен төзекләндерү буенча федераль акция бара. Республиканың 5 зур муниципалитетында җәмәгать киңлекләрен һәм ишек алларын төзекләндерү планына кертү өчен тавыш бирү оештырылды. Тавыш бирүчеләргә волонтерлар да булыша. Әлеге чара 30 майга кадәр дәвам итә. Хария Халитова да тавыш бирүдә катнашучыларга ярдәм итүче волонтерларның берсе. Озеленение просят, спортивные площадки просят. Яшелләндерүне, яшь үсентеләр утыртуны сорыйлар, балалар мәдәнчекләр ясалуын телиләр. Буларның барысы да мөһим. Кешеләргә сыйфатлы, уңайлы яшәү мөхите булдыру. Төп максат шул. Бөтен Россия акциясе барышында халыкның барлык тәкъдимнәре дә исәпкә алына. В рамках голосования можно отдать свой голос за набережные, парки, скверы. Акция барышында яр буйлары, парклар, скверлар, иҗтимагый киңлекләр, конкрет проектлар өчен тавыш бирергә мөмкин. Бер тәкъдим дә игътибардан читтә калмый. Иң күп тавыш җыйган объектлар безнең ишегалды президент программасына кертелә. Тавыш бирүгә 204 объект тәкъдим ителгән. Аларны 2023 елда төзекләндерергә җыеналар. Балалар мәйданчыкларына, күңел ачу паркларына өстенлек бирелер дип фаразлыйлар. Мне не нравится то, что крыла снесли, вот это вот единственное. То, что вот все построили, все красиво, все хорошо, но никто не следит за этим. Здесь надо ремонт делать хотя бы. Тавыш бирү интернетта бара. Анда Татарстан дәүләт хезмәтләре порталының хисап язмасы яки телефон номеры аша керергә мөмкин. Тавыш бирүдә кешеләрнең мөмкин кадәр күбрәк катнашулары мөһим. Каждый человек хочет жить в красивом, благоустроенном городе, чтобы дети играли на детских площадках, и чтобы из окна вид тоже радовал глаз. Все это зависит от нас. Бөтен Россия акциясе 30 майга кадәр дәвам итә. Фанис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Ира Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Быел белем бирү учреждениеләрендә иминлекне тәэмин итүгә миллиард ярым сумнан артык акча бирелә. Мәктәпләрдә һәм балалар бакчалары коймалар белән тотып алына, махсус капкалар ясала, ашыгыч хәбәр җиткерү җайламалары куела. Җәен бу чараларны оештыруга зур игътибар бирелә. Кнопка. Это БРО-4. Это отвечает за свет. Төймәгә басып 5 минут үтүгә Росгвардия хезмәткәрләре килеп җитә. Казандагы 149 мәктәп кеше ныгытманы хәтерләтә. Һәр кемне бина эченә катгый тикшереп уздыралар. Капка янындагы турникетта металл әйберләрен тикшерәләр. Шунда ук САК пункты урнашкан.
Биредә видео күзәтү камералары, янгын сигнализациясе җиһазлары куелган. Сак хезмәтчесе барысын да күзәтә, тикшерә. Көтелмәгән гадәттән тыш хәл килеп чыкса, тавыш бирү сигналының урынын ачыклый. Мәктәптә дә, читтә дә барысы да тулы контрольдә. Сак пункты белән директор бүлмәсендә видео күзәтү, ашыгыч хәбәр җиткерү системасы, мониторлар куелган. Просто включается. Раз. Сигнал системасы лицей ішінде де, тышта да бар. Хәбәр җиткерү җиһазларын алыштырдык. Лицей территориясында да ачык ишетелә. Казандагы 29-нчы гимназиядә 250 бала укый. Өлкәннәрне бина эшенә кертмиләр. Ата-аналар балаларны кирү юлында каршы ала. Һәр баланы, әти-әниләрне сакчы үзләреннән таный. Смотри, кто закрыт? Открывай дверь. Незнакомо? Поднимай руку, спрашивай. Какой вопрос? Bir yıl içinde Kazan'ın barık bilim biri учреждениеләре куркынычсызлыкка комплекслы тикшерү узды. 400 объектта яңа хәбәр җиткерү җайланмасы төймәләре куелды. 80ннән артык үткәрү пункты җиһазландырылды. Сакчылар да сайлап алына, катгый таләпләр куела. Шәхси сак предприятиеләренә айрым таләпләр бар. Хокук саклау органнары аша тикшерү узалар, лицензия алырга тиешләр. Моның өчен белем бирү учреждениеләрен саклау буенча конкурста катнашалар. Мәгариф учреждениеләрендә иминлекне тәэмин итү буенча эшләр быел да дәвам итә. 100 мәктәптә ашыгыч хәбәр җиткерү системасы, биналарга кирү юлында контроль һәм идарә итү системасын урнаштыралар. Фарис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Бүген татарстанлыларны ВИЧ һәм СПИДка каршы тестны бушлай бирергә чакыралар. Йогышлы авырулар белән көрәшү буенча республика үзәгендә кичке 6-га кадәр кабул итү бара. Шулай ук консультацияләр үткәрелә, табиблар белән очрашырга да мөмкин. Мондый ачык ишек көннәре Казанда гына түгел, республиканың төрле шәһәрләрендә оештырыла. Ел саен дөньяда ВИЧ инфекция йоктыруның 2 миллион яңа очрагы ачыклана. Спас районы игенчеләре язгы чәчүне уңышлы төгәлләде. Һава торышы чәчүне кыска вакытта үткәрергә һәм мул уңышка өметне саклап калырга мөмкинлек бирде. Районның төп аграр берләшмәләрен тәшкил иткән крестьян фермер хуҗалыклары дәүләт ярдәме программаларыннан файдалана. Булат Галәүддинов крестьян фермер хуҗалыгы басулары якты ачык сала төсенә кергән. Уҗыннар уңышы шытып чыккан. Бала чагыннан җирдә эшләп чыныккан егет әтисенең эшен дәвам итә. 16 елны башлап җибәрдек инде. Университетны тәмамлап кайткач, КФХ ясап, аннан соң фермер, начинающий фермер грант алдык. И хәзерге вакытта инде 1100 гектар җиребез бар. Яңа техникалар юк та, но механизаторлар яхшы, Аллага шөкер. Бөтенләй нормально эшләтеп чыгабыз. Ул Казан аграр университетының агробиотехнологияләр институтын тәмамлагач 5 ел элек 400 гектар җир ала. Бу хакта без сюжет күрсәткән идек. Хәзер аның 1000 гектардан артык җире бар. Ашлыкны җирле икмәк кабул итү предприятиесенә һәм шәхси ярдәмче хуҗалыкларга тапшыралар. Узган 40 елда хуҗалыкта һәр гектардан 20 центнердан артык уңыш алганнар. Район буенча уртача уңыш 17 центнер булган. Спас егечләре бу язда ягулыкка ташламалы бәяләр турында карар кабул иткән өчен Татарстан президентына яңа рәхмәт белдерделәр. Бу үстерелгән продукцияне көндәшлеккә сәләтле итә. Льготное топливо. Ягулык майлау материалларын ташламалы арзан бәядән сатып алалар. Хәзерге икътисади шартларда мин моны дәүләт тарафыннан күрсәтелгән зур булышлык дип саныйм. Көнбатыш станцияләре авыл хуҗалыгы җитештерүенә берничек тә ягынты ясамаган. Барлык орлыклар, ашлама, техника үзебезнең илнеке. Проблем нет в поставке семенам. Авыл хуҗалыгында бернинди җитди проблема юк. Орлык ташуда җайга салынган. Безгә Самара һәм Ульяновск өлкәләреннән китерделәр. Барысы да яхшы. Бу көннәрдә республика районнарында язгы кыр эшләре тәмамланып килә. Узган елга кырлыктан аермалы буларак, уҗыннар яхшы үсә, язгы яңгырлар да үсемлекләргә яхшы үсәргә мөмкинлек бирде. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Александр Решоткин, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Спас районы. Әлфия Авзалова исемендәге фонд халкыбызның җыр сәнгате традицияләрен саклау һәм алга таба да дәвам итү максатыннан оештырылган. Аңа ирешүдә Әлфия Авзалова исемендәге үзәкнең өлеше зур. Мәшһүр җырчы үзәгеннән хәбәрчебез Мөршидә Җиһан репортажы. Әлфия Авзалова үзәгендә тормыш кайнап тора. Җыр осталыгын арттырырга теләүчеләр остаханәләргә килә, яшь башкаручыларны таныту максатыннан иҗат кичәләре оештырыла. Үзәкнең кичкенә генә сәхнәсе зур иҗатка тәҗрибә туплау мәйданчыгы. Бу үзәк тәк тормый, гел эшли,
менә квартирниклар, экскурсия, интерактив экскурсиялар балалар өчен 8-9 класста укый торган балаларга, мәктәп укучыларына, музыкаль училищеларына, институт культуры, менә алар монда килеп мастер-класслар, экскурсия интерактивный һәм квартирниклар. Менә студентлар монда килеп рәхәтләнеп эшләргә тиеш. Татар халык җырын башкарып Россия күләм танылу алган Сәйдә Мөхәммәтҗанова Әлфия Авзалова үзәгендә үз кеше гел фонд оештырган чараларда катнашып килә. Бүген ул сәхнә түрендә тамашачылары белән очрашты. Мондый чараларны бик көтеп алам, бик яратам, чөнки мондый чараларда син алар ничектер күңелгә якынрак, рәхәтрәк, ихласлыракмы дип әйтүем. Һәм инде монда син яраткан җырларыңны җырлый аласың, җырланмаган җырларыңны җырлый аласың. Шуңа күрә мин бу кичәне әлбәттә зарыгып көттем. Зарыгып көткән чарада аның иҗатташ дусты Башкортстаннан Илнар Шәрәфетдинов та катнашты. Аларның дуэт булып җырлаулары да Әлфия Авзалова исемендәге халыкара фестиваль конкурстан башланды. Икесе дә фестивальнең 1нче дәрәҗә лауреаты. Дуэт рәвешендә җырлаганда ул инде бик мөһим эш. Бер-берең өчен алтын уртаны табып, бер-береңгә дә ике җырчыга да уңайлы булу өстендә ул эшләү бик мөһим. Һәм без моның өстендә эшлибез, һәм моны әлбәттә кайгыртабыз. Күңелгә җыр булып килеп кергән яшь җырчылар арасында Сәйдәнең үз урыны бар. Иҗат кичәсенә килә алмаучылар социаль челтәрләр аша турыдан-туры карады. Тамаша кылучылар арасында Австралия, Индонезия кебек илләрдән дә үз фикерләрен язучылар булды. Димәк, башкару осталыгы тиешле дәрәҗәдә булса, җыр тәрҗемәсез дә йөрәккә үтеп керә. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.